құрметлі тамашашылар. Бүтін дүния татар конгресінің Башқұртстандағы уәкілігі һәм Башқұртстан татарларының милли мәдени автономиясы қонатасында шығып келуші «Ихлас» тапшыруының яңа шығарылышын ихтибарыңызға тәкъдим итәбез. Біз бүгін бик үзенчәлекле орында, ул да булса иске Тукмаклы ауылы Кушнаренко районы. Әйтергә кирәк, Кушнаренко районы ул шундай үзенчәлекле жер инде. Бу урын батырларга шул кадәр бай. Спорт батырларда, күреш батырларда, тыл батырларда. Һәм сез бүген безнең белән бергә калып, аларның барысында күрерсез дигән өметтә калабыз. Бергә булыйк. 20 июль көнне Кушнаренко районы Иске Тукмаклы авылында республика күләм батырлар җыены милли мәдәни спорт бәйрәме узды. Узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Күреш мәйданын дер селкетүче батырлар гадәттә алар ир-егетләр дип өйрәнгәнбез. Ә бу бәйгенең тагын бер үзенчәлеге Билбауда көреш категориясендә хатын-кызлар да көч сынашты. Зовут меня Алиева Альбина. Я работаю тренером в школе. Борьбой занимаюсь с 13 лет. В этот вид спорта пришла совершенно случайно. К нам пришел работать физрук. Позвала меня на тренировки, начала заниматься борьбой. И вот уже буквально 14-13 лет занимаюсь. Сама я чемпионка мира по борьбе на поясах двукратная и серебряный призер. Готовлюсь к Кубку мира, который пройдет в Таджикистане в августе месяце. Очень много девушек занимается данным видом борьбы. Многие переходят из другого вида борьбы бороться в борьбу на поясах. Мы сегодня приехали на это мероприятие бороться в составе 3 человек. С нами наш тренер Алимгужина Альфия Игануровна. Я думаю, что мы займем первые места. Милли күреш һәм Билбау күреше спорт төрләрендә 18 яшьтән 72 яшькә кадәр булган 32 батыр үз көчләрен сынап карады. Мин күреш белән шөгыльләнәм 3-4 ел. Бәләкәйдән үк шалып китте күреш. Шул шәккән саен җиңәм дип шәгәм. Бөек көрәшчеләргә, ир-егет көч-куатын бәйләүче милли көрәш батырлары рухына дуга булырлык халык җыены булды. Батырлар җыены. Ва саламун аляль мурсалин, вальхамдулиллахи раббил аламин. Бүгенге батырлар җыены чарасы бик тә мөһим чара, чөнки батырлар җыены чарасы бүген безнең багышланган безнең махсус хәрби операцияда катнашучы батырларыбыз өчен һәм дә аларның гаиләләре өчен шушы менә мәҗлес үткәрелә. Оештыручыларга барысына да зур-зур рәхмәтләр, Аллаһ разый булсын. Татар конгрессы башлыгы Альфред хәзрәт Дәүләтшинга зур-зур рәхмәтләр. Шушы Кушнаренко районының башлыгына, глава администрациягә, шулай ук һәм дә Җөмһүрият башлыгына Ради Фарич Хабировка зур-зур рәхмәтләр. Шушындай чараларга әһәмият һәм дә игътибар итүләре өчен. Бер яктан карасак, бүгенгесе чара безнең мәдәният не дә ала үзенең ишенә, чөнки бүгенгесе чарада күп-күп һәр төрле милләттән килгәннәр, шушындай чаралар менә милләтләр арасында, диннәр арасындагы шушы җепләрне ныгайтып, дуслаштыруга зур-зур эшләр бирә. Вклад межконфессиональное, межрелигиозное развитие. Һәм дә икенче яктан бит инде безнең бүген әлбәттә батырлар ярышы үтә. Татар һәм башкорт халкының шушы националь, милли көрәше. Шуңа күрә дә спорт һәм ислам дине алар бер-берсенә якыннар, чөнки диндә дә һәм спортта да дисциплина кирәк. Зур-зур нәтиҗәләргә җитешәсең килсә, әлбәттә, дисциплина булырга тиеш. Чара Башкорт АССР-ның көрәш милли төрләре буенча РСФСР-ның беренче спорт осталары Фәнис Кутдузов, Роберт Мортазин, Марсель Мәмлиев һәм Галимҗан Кудакаев истәлегенә багышлап оештырылды. Профессиональ көрәшчеләрне бәйләргә берсеннән-берсе дәрәҗәле жюри әгъзалары чакырылды иде. Ну, мин бик шатланып килдем. Мондый бәйрәмнәр кирәк, мондый көрәш кирәк. Монда бит инде һәрбер районның чемпионнары җыела, үзара көрәшергә. Менә озак еллар бу ярыш бетеп торган иде республикада. Менә егетләр шуны искә алып, яңадан башлап җибәрү бик яхшы. Бәйрәмдә район җитәкчелеге, көрәш һәм хезмәт батырлары, авыл халкы һәм татар җәмәгатьчелеге катнашты. Кушнаренко җирендәге бүгенге батырлар җыены җитезлек, батырлык, елгырлык һәм дуслык бәйрәме булыр дип уйлыйбыз. Чынлап та, әлеге җирнең данлыклы уллары бар. Алар физик
күрәштеде, һәм рухи күрәштеде шулык вакытта халыклар дуслыгын пропагандалауда зур өлеш керткән шәхесләр. Аларның исемнәрен якташлары дандыйлар, саклыйлар. Менә бу бик күңелле һәм шушы традицияга әйләнер дип уйлыйбыз инде. Ул бары тик күрәш кенә булып калмас, ә менә дусларның, фикердәшләрнең, якын кешеләрнең аралашуы булыр дибез. Һәм безнең алдагы тормышыбызга да бик зур файда китер дип уйлыйбыз. Батырлар җыенын оештыру өчен Кушнаренко районы хакимияте, Башкортстан татарлары конгрессы, Милли көрәш ассоциациясе җаваплы иде. Ну, сегодня действительно, спустя много лет, это, наверное, более 20 лет, вот на этой территории, на территории Старотукмаклинского сельского поселения, мы проводим впервые на такое, как мы его назвали, национально-культурное спортивное мероприятие «Батырлар жыйыны». Что-то такое правопреемник, скажем так, сабантуев, которые раньше здесь всегда, они ежегодно проходили. Скажу так, эта инициатива по проведению данного праздника, она исходила абсолютно от местного населения. Три ключевых аспекта жизни мы взяли для этого праздника. Это национальный состав нашего района Республики Башкортостан, это культурные традиции и обычаи нашего народа, населяющего Республику Башкортостан. Ну и, конечно же, спортивная часть. Спортивная часть, в чем ее заключается особенность? Наш Кушнаренкский район одним из выдающихся и лучших, скажем так, в плане достижений спортивных был национальная борьба «Куреш». Вот. Сегодня спортивная часть нашего мероприятия, она посвящена, как вы знаете, четырем мастерам спорта РСФСР, первым мастерам спорта РСФСР Республики Башкортостан, трое из которых – это наши земляки. Вот. Поэтому вот все три события, чтобы подчеркнуть именно национальную особенность, именно наши культурные традиции и обычаи наших народов, населяющих наш район Республики Башкортостан, ну и спортивную составляющую, мы вот приняли такое решение и проводим такое мероприятие. Еще раз повторюсь, инициатива абсолютно исходит из народа. Ну, конечно же, разумеется, подключились такие общественные организации, как Конгресс Татар Республики Башкортостан, Национальная автономия татаров Республики Башкортостан, администрация Кушнаренкского района, администрация сельского поселения, спонсоры, выходцы, земляки нашего Кушнаренкского района. Все дружно вместе взялись, решили, сели, подумали и вот результат налицо. Сегодня даем старт, и оно приживется, и будет носить такой системный ежегодный характер. Потому что это дополнительная возможность людям встретиться, пообщаться, дополнительный фактор сплоченности, единения нашего местного населения, наших земляков, ну и просто какие-то яркие положительные эмоции для наших жителей. На сегодняшний день я скажу, что у нас в Кушнаренкском районе единоборство развивается на самом высоком уровне. Борьба куреш, борьба на поясах, она у нас исторически как была, так и есть. У нас, ну, понятно, что в районном центре у нас есть специальный отведенный спортивный зал, где у нас мы, как я уже сказал, единоборство в виде куреша, в виде российского вида борьбы. Это самбо у нас есть, также каратэ-до, тэквондо. Ну, то есть вот мы в течение года, у нас есть спортивный календарь, проводим различные соревнования по всем этим видам спорта. Это вот одно из них. Но понятно, что наш национальный, башкирский вид спорта, татарский вид спорта – это куреш. И он у нас на самом высшем уровне. У нас, естественно, и всю вот эту историческую эстафету спортивную подхватило следующее поколение. У нас много наших ребят, которые прославляют наш район на различных уровнях спортивных площадок. Ұлы юлдан тузаны көтерілмей, көзгестерім юат көптенден. Сұңғыш тартып алған солдат ұлым, аққыш болып қорай көкілерден. Тізләні білер сұрым сенден Раббым, сергене койтар мола.
бұл шараны ұйыштыру тұрында бізге біздің Кушнаренко районының конгресс жетекшілері тәқдім етті. Біз мұны шын көңілден тігі құпладық, шынки милли күреш ол біздің халқыбызның спорт шарасы боларақ қына түгіл. Ол біздің халықның милли олалары, ол біздің ешлерге тігі дұрыс тәрбие бере. Хәм мына бүгінгі күнде де шушы Кушнаренко жерінде біз көріп тұрабыз. Шынанда көп кіне батырлар бар. Ол батырлар, ол барышылар әйтіп кеткенше, ол сұғыш вақытында да көп кіне мұндан батыр ерегетлер шықты. Хәм мына спорт бойынша да районнан көп кіне батырлар. Ұйыштыруда зұр ердәм етті. Шолай районның хакимиетті, хәм мына орындағы ауыл советі. Біз өлейбіз, бұл шара бірінші тапқырғына болса да, әмі оның келешекте де дауымы болыр. Шынки мен әлі сүйлешеміз, халыққа бік ұшады. Хәм біз өлейбіз, келешеде де тағы да зорырақ, тағы да көбірек райондар қатнашып ұзар деп. Өзім Кушнарин районы Иске Кормаш ауылы. Тоже электән үк, бәлі кешек таңы көрешіп үстік. Мортазин Роберт Гаяныш, Исенчокта. Біз әлік нық күрешейік, шушы заманларда біз көтеріліп кеттік деген көгенде нықлап күрешіп, бізде Кушнаринда күреш нық развиті шул заманларда күрешіп, потом уже ұқып өткеш, Уфаға ұқырға кіргеш, педагогический университет, физкультурный факультетке кіріп, онда уже мен әменім как раз Кудузов Фанис, памяти кава бүтінде проводим біз, ішке Тукмак Луданул родым, Хадар ол мәрхуминді, ол менім тренері Уфада, оныңарда тренемес үрдім, стадион тұрытта. Вот. И меня шушулай күреш белән минем связан инде гомер. Шуның өчен минем долг, наверное, я считаю, что провести менә шушындай мероприятие памяти үлгән күрешчеләргә искә алып, вот, шушындай праздничный формате үткәрергә, потому что тоже алар инде күрешчеләр творческие личности дигән күк, нәме? Штабантыйларда алар, сороклар алары, алар безне теге дөньядан күреп, яталардыр инде, рәхмәтләр укып, надеюсь. Шуның өчен менә шушыны праздничный форматта безнең уй килде шушылай искә алып, сабантуй форматында эшләргә. Потому что алар электән үк, үзләр бөтенсе дә сороклар алып, көрәшләрдә, сабантуйларда йөргәннәр бит инде. Менә шушындай форматта үткәрергә уйладык инде без. Хәзер бит инде көрәш көне түгел, безнең борьба на поясах та бар хәзер. Кызлар да көрәше, теге, чтоб егетләрне генә ничек дип атала әле, хәзер бит инде кызларны да абдилет мәскә. Шушындай момент без уйладык, егетләрдән көрәш үткәрергә 4 весовый категория 65, 75, 85 и свыше. Борьба на поясах кызлар 58 или 58 килограмм и свыше 58 ике весовой категория. Тоже кызларда, алдынгы кызлар, чемпионат Россияларда, мирларда катнашкан кызлар килеп, тешәк монда бүген выступать будут. Вот, оларга да тоже призлар, безнең битендә бүген сертификат, денежные призы. Біздің күреш бірін борьба на поясах әзгіне различается, чем күреш бітінді біздің башқұрт татар, өзі біздің онда олып бәргегіне керек. Ояқлар бірін шарге ерамай, паднел бұрысыл енді. Борьба на поясах біздің бұттығы ұжы Өзбекстан, Қазақстан елдерінде күрешшілер, бұл ұжы шушы объединенный вид спорта. Мында уже ояк белән эшләргә можно. Соперникны йоткырга кирәк оркасына. Вот. Анда син орткан мож бермичә алдыга гына йоткырга да можно. Ояк белән эшләргә можно, бедро белән эшләргә можно. То есть основная задача соперник йоткырга оркасына. Менә шушында борьба на поясах шунда заключается. Ә көрәш безнең именно бәрергә кирәк. Көрәш зрелищно, конечно. Зур амплитудный бросоклар эшләргә кирәк анда. Вот шуның белән различается. Борьба на поясах та безнең кызлар да көрәшәле, ә көрәштә инде егетләр генә. Шул, менә шушындай различие.
Башқұртыстан татарлары конгресінің Кушнаренк районы бөлікшесі жетекшісі Илфир Кадусов ауыл халқы білен бірлікті ұйыштыру үшлеріне жиын сызғанып тұтынған. Башқұртыстан энциклопедиясына кірген шундай нәрсе, мені Башқұртыстанда 71-ші елінің ең бірінші Россия, РСФСР, тегі уақытыны, РСФСР-ның спорт мастерлары берілі. И шушы дүрт дегітке, дүрт татар дегітіне. И шунысы, мені қызық, шушының үшесі біздің Кушнаренкінік. Дүртіншісі от жетер Крымскалынікі. Шунан сен мені бұ идея, шушы ең бірінші мастерлары, РСФСР-ның мастерлары өткері үл әлде қошан бары. Менің де оны ойлағаным Бойталыда өткері керейіп. Шушы мені мастерлар бірсі кімдерсің олар Кушнаренкіда? Біріншісі менің мені әтінің әнісі Ферис Абый Құддусов. Ол мені шушы Тукмаклынікі. Икіншісі Бокайнікі, үшіншісі Кушнаренкі Муртазин. Мамлиев имена Кудусов, от Житерден Кудакаев. И улинде батарлар жиыны болгач, мен шушы тукмаклыда үтерге тиеши. Мен бу 5-6 йыл элек барлыкка келген идея, һәм быйыл шушы идея тормышка ашты нәрсәсе белән. Мен Башкортстан конгрессы нинди дә булса татар районында сабантуй үткәрергә ди. Мен әйтәм, только Тукмаклыда, бары тек Тукмаклыда и лишний щенки Тукмаклы ул батырлар түбәге. Менә сез күрәсез әле, чыннан да безнең бит менә бу Тукмаклыда монда чыннан да батырлар түбәге. Менә күрәсез, бүген безнең 11 категория монда көрәш булачак. Менә ул символично менә аның монда үтүе. Менә бит тагын бер нәрсә, менә безнең бу праздник ул бит безнең спортивный батырлар гына түгел. Спорт батырлары гына түгел, ни өчен дигәндә, монда без хезмәт батырлары турында әйтәчәкбез. Без Бөек Ватан сугышында, менә күрәсез әле, бүген безгә кайтачак, 44-нче елны шушы авылдан Каюмов, Мамалим дигән абзыйга Советлар Союзы героена представили. Но бирмәгәннәр, орден бирмәгәннәр. Менә аның бүген малае и внучкасы кайтачак. Бу бит батыр. Менә Афганистанда минем Ренат, менә аны зиратта ята, ул 80-нче елны кайтты. Афганистан батырлары, Чечня, бүген СФО-дагы егетләр. Менә без бу тыл хезмәт, бу батыр, спорт батырларына түгел, бу бүтән шушы авылның, бүтән районның, бүтән Башкортстанның батырлары дип әйтәм мин. Шушы батырлар җыены ул шундый теге гүмүми төшенче. Бүтін Дүния Татар Конгресінің Башқұртыстандағы уәкілдігі жетекшісі Альфред Дәулетшин өз шығышында барлық қатнашушыларын да көркем шара білен қытылап, Татарстан Республикасы премьер-министрі орынбасары, Бүтін Дүния Татар Конгресінің милли шура рейсі Василь Шайхразиевнің сәлемлерін жеткірді. Шылайық жиынны ұйыштыруға көп күш салушыларға рәхмет хатлары тапшырды. Быйыл Башқұртстан жерлегендә Кушнаренко төбәгендә беренче тапкыр батырлар жиыны, инде ул Искәлке Тукмаклы авылында һәм шушы Кушнаренко Благовар Кырмыскалы төбәкләрендәге данлыктан батырларыбызны искә алып, әлбәттә аларның исемнәрен, мирасларын саклау һәм бүгенге буыннарның да көрәшкә, милли бәйрәмгә, милли гырыфкә аралашу күрешү җире. Альфред Әмирулы Кушнаренко районының Өммет ансамбленә Бөтен Дөнья Татар Конгрессы исеменнән тальян гармунда бүләк итте. Көрәш майданында батырлар көч сынашса, сәхнәдә җирлектәге халык һәм күрше районнардан килгән кунаклар көче белән оештырылган концерт гөрләде. Бәйрәмдә балалар да бик күп иде. Аларның байтак өлеше җирлектә туып үсүчеләр. Иске Тукмаклы мәктәбе директоры Шәйхетдинов Наил Хәсән улы сүзләренчә, бүгенге көндә авылдагы белем учагында 150 бала укый. Мәктәпнең филиалы бар, казарм башлангыч мәктәбе, анда 25 бала. Шулай ук тагын 3 филиалыбыз, ул инде безнең балалар бакчасы. Анда да казарма балалар бакчасында 13 бала, Иске Гөмәр балалар бакчасында 14 бала, һәм Иске Тукмаклы балалар бакчасында ул да безнең филиал, анда инде 23 бала. Киләчәктә алай безнең инде балалар һәр даим булып торыр дип уйлыйбыз. Балалар саны кимесә дә ул хәтле артык кимемей. Мәктәп тулысынча кадрлар белән тәэмин ителгән, профстандартка туры килерлек. 6 авылдан 3 автобус белән балаларны йөртәбез. Бүгенге бәйрәмнең максаты инде без киләчәк буынга менә шушы әйтәсем килә нәрсәдән Иске Тукмаклы җире ул батырларга бай.
узин тарихы белән менә бик күп батыр көрәшчеләр чыккан. Һәм инде бүгенге бәйрәм максаты да яш буынга шушы гореф-гадәтләр белән, шушы традицияларны җиткереп, спортка мәдхия җырлап, исән имин менә балаларга шуны җиткерү теләге иде. Менә шулай, татар халкы элек-электән, милләтебез элек-электән батырлары, матурлары белән бай булган. Сез үзегез дә тапшыруны безнең белән бергә карап, моның чынлыгына инангансыздыр дип ышанасыбыз кала. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.